Bismillah, elhamdülillah, ve salatu vesselamu ala Rasulillah. Bizdeki Ramazan ayı yakınaya. Можно aytırga уже kirdi. Ramazan ayı alnından bar şunda işler. Kaysilarını biz işlesek, bizge Ramazan ayı tağı da yengil bola. Tağı da bizge sevap kübürek bola. Kübürek biz faydasızını bilen kitere alalabız. Ramazan'ın faziletini söylep durmayım. Nindi sevap Allah Teala bire, nindi ecirler, nindi rahmeti düşe şul aylarda. Ana inşallah söyler, meşitlerde söylenir, derslerde söylenir inşallah. Her birimiz küp işlerelde nişetenap. Min ayten bir 5-7 punkt eş kaysını Ramazan ayı başı bilen bir yakşı işlene. Başlarga elbette de Ramazan ayın en birinci niyeste bilen en birinci niyet. İnnemel a'malu bin niyet. Her bir işler niyetke karata şagırıştıra hem de atsın üstütüle ülşene. Şuna göre yakşı niyet bula. Ramazan ayı, rahmet ayı. Şul ay kaysıda biz sizni bilen zor sevaplarga irişebiz. Zor Allah'ın rahmetine irişebiz. Nindidir belki koytu pagubni привычка bulsa niyetlenebiz tişelerge şunlardan. Nindidir yakşılık tartkabız kelese üge niyetlenebiz tartırga imенно şul ayını. Потому что реально возможность. Min daskada da рисовать ettim. Вот, допустим, bir zor кружок и 3 kişkine кружок. Bir zor кружок ol sin. Sen bite bastın oroşasın. Sine karşı 3 kişi oroşa. No kaşan 3 kişi oroşa sine avırarak. Ol atik sin şeytan bulsun, nefsin bulsun, itağı avır bulsun. Şul günahlı işler. İkaşan Allah Teala Ramazan ayında şeytanını ile şeytanın влияниесін сиңа слабайта и ярагайта и сиңа iki сопернигин гана каладават сиңа yengil була. Андан Аллах Teala шул гөнәхләрдән да тишеләсен и сиңа бер кала нәфсең белән орошырга. Ул yengil сиңа реально yengil. Именно шул айда гына шулай. И багасын Рамазан ayında багасын машалла теге халык ишкән кешедә туктала, ишми, анда тагы ниндер багасын таравихка килә, изгелеккә ашыга. Удивительно, потому что анарга yengil үзүсен yengерге, тора килә, бара хөрмәтен күрә. И Рамазан ayında шунда зур безгә возможность. Вот, допустим, шунда пример китерәм. Ровно 1 минутка, допустим, яптылар безне или мине бер бүлмәгә. Кая бүлмәдә полностью алтын, слиток алтын, валюта, доллар, евро, юань, таганда, реал, лира, bütün акчалар тулган, прямо просто вагонами. И сиңа айталар, Рушан, 1 минут синеке бар, күп мешек араласын шул бүлмәдән, висесе синеке. Сез думаете, мин нишләр идем? Атмас идем, так, әлдә бер 30 секунд бар, тукта, хәзер бер 10 секунд кала да әзген чыгарам. Юк. Худым анда. Кайсы төшүңә сыя тияр иде. Материально кесәңә дә. И алмас, рубльләрне алмас идең, доллар, евро алыр идең, и алтын алыр идең. Честно слово. Потому что резкий башың эшләр иде ниясте алырга, всего лишь 1 минут сиңа возможность. И шунтаки ташыр идең шул бүлмәдән, күп анда тиеп, үзең белән анда авызыңа да тутыр идең, ышан, алтынындан енді. Но зато шул 1 минуттан соң синең состояниең может анда в список Forbes'ка керер идең, миллиарды борчурда идең, түзүрдә идең. И Рамазан айын булашлай чагыштырырга, что ул 30 күн, 1 минут түгел. Кайсы да кешегә Аллах Теала бирә, вот тема колым 30 күн, шайтанны да мин алам синнән, кой тузакларны да алам. Пожалуйста, тырыш излә. Бер савап 10 гына түгел, 700 мәртәбә зурая. Бер уразаң анда ничә меңнәп саваплар. И шул айда гына Аллах Теала бирә, вот уйлыйсың да, үзгә айда мондый возможность юктыр. И, конечно, монарга стоит анырга. Стоит бу айга анырга и ниятны яхшыртырга, что именно ният тутам, миңа yengil була, мин күп саваплар, който эшләремне 100%, допустим, 100 който эшем булса, бер 15-ен все бетерәм сразу. Ниятләнәсен, и сиңа yengil була. И вот иң беренчесе ният. Андан икенчесе ниятте Аллага тәүбә белән кайту. Аллага тәүбә белән кайту, потому что кара йөрәк кешенең зур гөнаһлары кешене реально изге эшләрдән туктата. Просто туктата ул эшли алмый. Хоть күпме анда вязлар,
neler söylensin, leksiyalar, hutbalar, что вот sevabı milyon ecri şuntaki. Kaçan yürek kişindeki karanda, ağır, zor teki pagubны günahlar, ol söz как таково onlarga влиять ителми. Ең беренче башларга тәүбәдән, шул йөрәкне аруларга, и Рамазан ayında уже her bir söz, her bir eş, her bir sevap kişigen işli влиять ите башлый. Багасын Рамазанда халык өттеги ифтарга ары салаша бире бара дегенге севап везде йөри, энергия бар, севапны эзде йөри. Багасын халык утырган Коръан укый. Машалла, халык күп халыкны беләм кем шил айына допустим ниндер определенный эшләрен бетерә. Ул аңлата, что Аллаһ Тәала бирә возможность и кеше куллана, и бирә Аллаһ Тәала ару йөрәгенә карата күп севаплар эшләргә. Но бар, соответственно, кешеләр кемнәр кулланмый ул ай белән. Ният, тәүбә кылу и дуа Аллаһдан сорыйсың, дева, что Аллаһ Тәала еңеләйтсен, бирсен возможность күбрәк севап эшләргә, күбрәк яхшы привычка үзеңә тартырга, и койты привычкалар булса, Раббым насип итсен тишәргә шул айларда. Обязательно шул эшләрне эшләргә. Соответственно, разные кинолар, вот сериаллар Рамазан айында вообще килешми багырга. Потому что бер ай, кинога утырасың да син ястанда сәятләрең ошагына бара. Ладно, сәятләр оша. И кинода син багасың, кино сине кайгырттыра, син уйлыйсың төн ката таравихтанында халык ибадат кыла, син таки башыңда кино, каясың, айырылдымы, айырылмадымы, киреме катты анда аңысың. Ул реально кешенең башын занимать ите. А что бу затлар вообще булмасын, шул Рамазанга да кирәкле затларыңны багасын, укыйсың, анда информацияңны, бәлки новостең кирәктер, бәлки үзгәсен. Но это шуны күп кинолар, кайсылар реально вакытны ала, и күп телевизор артында утыру, конечно, Рамазанда бик килешми. И ул безнең вакытыбызны бик күп ала. Шул затлардан тоже соответственно ярак буларга, потому что айтабыз вот банк шул бөлмәгә ебәрәләр 1 минутка, син анда вакытыңны син югатмас идең. Вообще. Ну, вот допустим, ебәрделәр 1 минутка, вис алтын күпме чыгар аласын чыгар, и кемдер утырган, минеке кирәкми, миңа бар, миңа яхшы, шул кешегә ни атер идек без. Конечно, мактап таза булмый ул кешене. И Рамазан айы да бирелгән ул какой-то ценный подарок. Бер ай ровно, пожалуйста, куллан, тихо гына кереш, изгелекне ал, бәлки өмер буена ул изгелек сиңа калыр да иде. И, соответственно, ниндидер заранее эшләү. И ашны, тоже айталар, ашны как таково, тоже Рамазан айы как раз цель, ашны әзәйтергә. Күбәйтергә түгел. Наоборот, ит бездә сатылса, обычно айларда примерно 100 кило, а Рамазанда 300 кило сатыла. Халык вроде бы аш, но продукты сатыла бешеной скоростью, и итләр анда ничә шартынап. Так ашарга кирәк. Ну, именно Рамазан айы ул тоже үзеңнән ашыңны багу айы. Күп машидин хотя бы шулай ашаны күбәйтмә именно Рамазанда. Обязательно ул затларны тоже учит итәргә кирәк. Ул безгә сәламны көч дәрт бирә. Понятно, без эшлибез, ашамынчык эшләп булмый. Авыр эшләрдә, кардәшләр Рамазан айында язын да уборкага да йөрүделәр, ызбалар да төзүделәр, уразаларын да шулай тоттылар, кемнәр йөрмәде эшкә, кем түгел, искелекләрен дә кылдылар. Молодцы, Аллага шөкер. Анда да аш кирәк. Но в основном все равно кем без нужды теге таза ашарга тоже Рамазан айында кирәкми. Әзер генә, потому что именно цель прочувствовать итәргә, что аш булмаса, аш кешенең нинди хәле, шул затларны тоже безгә прочувствовать кирәк. И аланнарыбыз булса, тоже аланнарга тоже була прививать итәргә Рамазан аянын уразасын. Да, кемнәргә фарыз түгел, тоттырмысын, тоттырасың, может, шил көн түгел, 1 сәгать, 2 сәгать, или обедка таки примерно. Ну, алар да безне белән катнашсын уразада. 1 сәгать ашамасын, пожалуйста, проблема юк. Или анда обедка таки. Шундай тоже тенденция була. Әгәр дә ылан бетәйнде, ылан булса, ылан яш, реально аны тотмыс.
ну, более-менее зорорак болса, анарга аңлатасың, что ураза тоже ол бәяле зат, и аны тоже тутарга кирәк. Аннан определенно ниндидер китап или балаларга ниндидер бер история или ниндидер файда сөйләү. Ифтар алдында һәр көн семья белән йылабыз. Это в основном аланнар да, әбиләр да, картлар да өстәлгә бер чибез килә азан аткач. И ашыбыз как раз бергә йылгач, була балаларга тоже 3-4 сүз атырга Рамазан аты урында. Аланнар бу безнең Рамазан айыбыз. Хәтта ураза кылган бу без күрдең көн буе ашамадык, эчмәдек көн буе, койты привычкаларыбызны эшләмәдек, потому что ай, Рамазан аянын хөрмәте бар. И балалар да иләшә башлый шул тәртипкә, и үскәч аларга совсем еңел була. Уразаны да тотарга, и дингә дә алар еңелрәк уже көчлерәк баса башлый, еңелрәк аларга шул эшләрне эшләргә. Аннары була шул айларны әлбәттә дә тагы да күбәйтергә, касталарның халын белергә. Касталарның хали обязательно белергә кирәк. Үзегез беләсез, может күбебез инде алаймы, булаймы элеккән булган больничка, кашан кемдә юк, килә кардәшең, халыңны белә, бик күңелле була, теге терелеп китәсең, худым халың яхшы була, звонит итсәләр дә. И Рамазан айында да тагы да касталар булса, халларын белү, аларны барып зиярат кылу бик зур сәвап. Булай да, но Рамазан айында тагы да касталарның халларын белергә бик кирәкле зат. Аннан шулай ук без беләбез, что иң яхшы эш ул Аллаһның диненә чакыру, Аллаһның динен аңлату, но ул кагылмаган гына, не касается только имам, муфти, хазрәт, шакир, танда тагы кем булса, ул бүтән кешегә касается. Сезгә дә, безгә дә, зурга да, картка да, яшькә дә, и катынына да, бүтәнесенә касается. И шунда возможность була, әгәр дә үзеңнең дустыңа, семьяңа ниндидер бер кичкенә генә совет, насихатлар бирсәң, допустим, балаңа әттең, әттегүт 1-4 минут, елгач ниндидер анарга әтмин вяз лекция, но нинди беләсен, нинди телеңдә, нинди тел белән анда, нинди информация беләсен, еткез шулай ук үзеңнең семьяңа. Бик файдалы була, ышаныгыз. Сез уйламагыз, Алла без сөйләмибез анда, безне кемне тыңламый, или шаныгыз һәрбер сүзегезне ланда тыңлый, кәтнең дә, әтиең дә тыңлый, потому что бергә елгач 3-4 сүз айту изгелек турында бик зур файдасы. Бәлки синең сүзеңә була кеше килер, дингә басыр, мәчеткә килер, таравихка килер. Шуннан Рамазанда, таравихта нинди вязлар ишетәбез, шуларны семьяга күчерү, аларга айтуыты 1 минут, 2 минут, больше кирәкми. Аларның башында узакка кала, и аларга да иншалла бик күп файда китерә. Но в основном шул кыска динебезнең советлары, насихатлары Рамазанны ничек кабул кылыр, каршы алырга. И тагы беренчесе и важно, ул Рамазанны кабул каршы алырга шөкерләп, то есть благодарство белән, Аллаһ Тәгаләгә шөкер белгезү белән, что Аллаһ Тәгалә yetkizdi безне бу Рамазанга, и кергезде. Шундый уй белән каршы алырга. Кайчан кеше уйлый вот такая с благодарностью, с позиции благодарности, допустим, машалла, альхамдулилля, рахмат Аллаһка, yetkizдің безгә бу айны, анын мые эшли башлый үзгәлчи. Анын мые эшли башлый күберәк польза китерергә, күберәк обществоны кайгырта башлый, күберәк изгелек эшли башлый, анын просто мые үзгәлчи включать ителә. Но кайчан кеше кабул итә, каршы ала Рамазанны, Алла тагы Рамазан етті, Сүбханалла, так, моны эшләмәскә, теген эшләмәскә, ураза тотарга, ач турырга, Алла каһар. Шулай кабул итсә, анарга реально авыр була ул ай. Ул как будто тик грузны артында тартып йөртә. Ул кеше изгелеккә дә авыр була. Обществога файда да ул китер, монда халык файда китереп була. Ну нигә шул кайгыртасы шуларны үзләре чыгышыр. Примерно айтам, потому что ул кабул каршы ала Рамазан айын вот авыр теги, какой-то груз кебек. А на самом деле вот такая Аллахның подарыгы икән, чтоб сиңа бер айда
улучшится работа над собой, семьяңда, үзеңдә сәвап шунтаки эшләргә бер када син эшли алмыйсың. Любой сезонда кеше тырыша, уборка булсын, картюкта илки йөридиләр. Любой төштә кеше күбәрәк әйләнә, йокламый да, потому что йокласа икенче ай уже алай ук бармый. И, соответственно, ризык, акчасы да әз була. И монда да бер ай всего лишь, и 11 ай, пожалуйста, синеки. Шуңа күрә шунда кичкенә советлар динебездән киңәнеп, тәүбәләр белән, яхшы ниятләр белән каршы алу, с благодарностью, как принять подарок Аллаһ Тәгаләдән булса, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә безгә шаныгыз бәрәкәт бирә, шил айда да. И уза, и сизбейбез дә, и әлдә тагы теләр идек, что булсын. Но юк, елына бер генә була. Күпме халык теләр иде етәргә, но үлделәр, йетмәделәр бу айга. Яныбызда да халык бар иде, дусларыбыз да бар иде, алар йетмәделәр шул айга. Без тоже по факту әлдә йетмәдек, но уже безнең ният бар, йеткәч изгелек эшләргә, иншалла. Аллаһ Тәгалә Раббым йеткәсен Рамазан айларын безгә ярып беләлем. Сорауларыгыз булса, Рамазан темаларында вообще. Можете любой вопрос сорарга, любой темага, иншалла, җавапны бирәбез. Ничек айтабыз, бездә теге острый шундый вопрослар юктыр. Ниясте можете бирергә, без разницы. Ниясте волнует, без җавап бирәбез, Алла күрсен. Вопрослар юк, да? Яхшы, субханак Аллаһумма ва бихамдик, ашһadu ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.